I'm the great man. I'm the great tracker. Peace Donbass. Идин нахо. Кимере тойну уяла кадылты его дебите. Кимере. Эбе утуттун истим. Сел толла. Карась. Илет көстүбәдәбез. Жебәт. Ох болду. Уснера тегүнә. Ике коноктагы, үч коноктагы бир төлөт тагы утек. Карась кален булырын. Бу әбә балыгын браконьерда бомбала, морели минуте. Топ балыгын суйдан йолкала. Олен бар сырак. Сырактах.